Хәйрле кич, авылда бүген өмәдән калыйм димә. Татарстан Республикасында санитар 2 айлык башланып китте. 1 апрельдән җыештыру, агачлар утырту, шуп иемнәрен юк итү эшенә барыбызны да кушылырга чакыра экологлар. Көздән тәртипләп кенә калдырган кебек булсак та, бер кыш эчендә ул кадәр шуп кайдан җыела? Нигә безнең экологик үзаңыбыз түбән, өмәләр белән генә табигатькә ярдәм итеп буламы? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәйрле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Шунда 1 апрельдән башланып китте безнең санитар 2 айлык. Без инде җиң сызганып өмәләргә әзерләнәбез. Әзер. Менә бу 2 айлык үз эченә нинди чараларны ала Дамир әфәнде? Инде безнең 2 айлыкның төп максаты беренчедән авылларны, шәһәрләрне республикасының бүтән территориясеннан шүптән чистарту, алда май бәйрәмнәре. Шуңа кадәр миндә икенчесе безнең Татарстан кешесен, халкыбызны экологик тәрбияләү. Бу эшләрне эшләнсен дип инде күп акциялар, конкурслар оештырабыз. Менә күптән түгел яхшылык марафонын башлап җибәрдек. Анда инде һәр кеше үз эшен ВКонтакте... Менә акциялар белән, ниндер чаралар белән генә халыкны җәлеп итә буламы бу эшкә? Гомумән экологик культураны арттырып буламы үзеңне? Бу акциялар төрле булырга тиеш. 2 айлык белән генә бетми бу эш, ел буена бара. Шуңа күрә инде бөтен темага, бөтен возрастларга карата уйлап табабыз. Төрле министрлыклар белән эшләп, яңа формалар предлагать итәбез кешеләргә. Менә шүплекләр турында да әйтмичә калдыра алмыйбыз, чөнки менә карлар эреде, безнең инде яңа шүплекләр пәйда булды, без аларны күзләребез белән күрәбез. Ел саен ничә шүплеккә арта һәм ни өчен әле дә бу менә бу арту ягында, кимү ягында түгел. Регоператорлар эшләп бетермиме? Бу ниндер безнең кешеләрнең ваемсызлыгы нәрсәдән килә бу? Республика территориясында шүплекләр барлыкка килүнең инде монда төрле сәбәпләре бар. Беренчедән әлбәттә инде безнең гражданнарыбыз әйләнә-тирә мөхиткә карата инде игътибарлы булмавы, менә өмәләр дибез бит инде, өмәләрендә гражданнар үзләре пычраткан территорияда җыштыралар. Бер авылга да чит авылдан алып килеп шүп татмыйлар, шәһәрдә дә безнең ишек алдына читтән алып килеп атмыйлар. Инде бу гражданнарның сәбәп, игътибарсыз булу сәбәбе дә инде шулай ук менә региональ операторларга кагылып киттек. Бу көннәр соңгы вакытта бу актуаль тема. Безнең контейнерный площадкаларга безнең региональ операторлар вакытында чыгармау сәбәпле шүпләрне менә шулай итеп зур шүплекләр барлыкка килде. Монда инде күзәтчелек органнары белән берлектә без инде административ җаваплылыкка тарту һәм инде әйләнә-тирә мөхиткә китергән зыянны санау очракларда билгеле булды. Һәм шулай ук менә республика территориясын карасак, каты көнкүреш калдыктан кала, тагын әле төзелеш калдыклары проблемасы да бар. Монда инде әлбәттә безнең шәхси эшмәкәрләр, предприятиялар гаепле дип әйтер идем. Төзелештән соңгы барлыкка килгән калдыкларын тиешле дәрәҗәдә лицензиялы организацияга тапшырып, яки полигоннарга илтеп, яки инде аларны утилизацияләп, бу төзелеш калдыкларын яңа ниндидер шимал продукт барлыкка килергә тиеш. Шуңа күрә полигоннар җитәрлекме? Полигоннар бүгенге көндә республикада җитәрлек. Лицензиясы булган 30-дан артык полигон эшләп килә. Әлбәттә анда кайберсендә проблемалар бар. Кайсыдыр инде бүгенге көндә 70%, кайсы 50%-ка тулган. Ләкин республиканың бүтән шөбен кабул итәрлек бүгенге көндә полигоннар бар һәм алар эшләп килә. Менә хәзер яз көннәрдә беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Нинди урыннарны беренче итеп чистарту зарур? Иң беренче инде безнең шушы санитар 2 айлык кысаларында безнең муниципаль районнар актив рәвештә кушылып китәләр инде иң беренчеләрдән булып, чөнки күпчелек менә законсыз барлыкка килгән шүплекләр алар территориясына туры килә. Шүпләрне шунда чыгарып аталар. Иң элек менә без инде күзәтчелек вакытында да бу су саклау зоналарына игътибар итәргә кирәк. Менә һәр су басу очраклары да су буеннан агып төшкән. Суларда шушы калдыкларны, төзелеш калдыкларын, көнкүреш калдыкларын суга эләгү мөмкинчелеге бар инде. Шуңа күрә иң беренче менә без күзәтчелек вакытында да хәзер су саклау зоналарына игътибар итәбез.
Бездә нәкъ менә шул сорауга игътибар итәрбез. Иршат әфәнде, су саклау зоналарында булган шүп инеш елгаларга эләксә, бу нинди зыян килергә мөмкин? Һәм гомумән безнең бүген елга инешләр ни хәлдә? Безнең Татарстан Республикасы бигрәк зур инде ул. Барысы да бер хәлдә бәйтерлек. Төрле хәлдә була. Бар әйбәт урыннарда, бар начаррак урыннарда суга шүп ләгенең беренде яхшы әйбере юк, әлбәттә. Ул балык гидробионтларга да тәэсир итә. Су астындагы төпкә утырып та озак еллар суны агулап торырга мөмкин. Бу санитар 2 айлык әлбәттә бик әйбәт нәрсә, бик хуплап каршы алабыз моны, һәр бөтен кешене актив катнашырга чакырабыз. Әмма елгаларга килгәндә, миңа карата, минем уемча, кескен андый акциялар күбрәк үткәрәсе. Чөнки менә һәр ташу килеп, елгалар ярдәмчегә бу шүпләрне үзләре алып китәләр. Һәрбер ялгыш фикер бар кешедә, елга үзенчә сата дигән, кышкынны шүпләрне яр буена специаль рәвештә җыеп та калдыралар, елганы үзе алып китә дип. Шуңа күрә бу мероприятиеләр әлбәттә кирәк, әмма аларны менә шул 2 айда гына түгел, ел буенча карап тора кирәк дигән. Әз генә сәламәтлеккә дә игътибар итәсебез килә, чөнки беренче чиратта өмә ул инде чистарту эше белән бәйле. Хәзер без бөтенебездә ял итү бакчаларына чыгачакбыз, үзебезнең бакчаларга китәчәкбез, авылларыбызга кайтачакбыз. Һәм кешене беренче чиратта нәрсә куркыта? Ул тычкан бизгәге белән толпаннар. Нәрсәдән сак булырга кирәк яз көнендә, нәкъ менә өмә вакытында? Гүзәл ханым, сезгә инде бу сорау табиб буларак. Тычкан бизгәгеннән башласак, әлбәттә, табигать уяна, яз көне бөтен халык авылларга кайта, дачаларга, бакчаларга бара, җәй көнгә әзерләнәбез. Тирә-якны чистартабыз, тазалыйбыз. Ләкин менә шул тычкан бизгәге турында онытмаска кирәк. Ни өчен? Тычкан бизгәге бик начар чир, инфекцион чир ул, һәм аның нәтиҗәсе авыр формалар, ул авыруның авыр формалары пайда булу, барлыкка килүе. Беренче симптомнарын гына әйтеп китик әле. Беренче симптомлары аларның югары температура. Грипп сыман башлана. Температура 40-ка хәтле менә. Баш авырта, баш әйләнә, эш авырта, билләр авырта, аяклар, куллар авырта. Шуңа күрә аны беренче көннәрдән ОРЗ яки грипп симптомлары айыру. Өмәдән соң ничә вакыт үткәннән соң әлеге симптомнар барлыкка килергә мөмкиндер? Скрытый период яки инкубационный вакытны дип әйтерлегә мөмкин. Значит, ул 21-45 көнгә хәтле булуы мөмкин. Гадәттә ничә көннән башланып китә инде менә бу симптомнар? Эләктерде, мәсәлән, тычкан бизгәге авыруын һәм ничә көннән ул инде егылырга мөмкин температура белән? 14 көннән. Ничә көннән? 14 көннән. 2 атнадан соң инде беренче симптомларга нәтиҗәгә килә. Ничек саклап була үзеңне? Менә мин әле теге елны гына белдем, имеш маска киеп җыештырырга кирәк. Тагы нәрсәләр мөһим? Беләсезме, ул авыруны даваларга бик кыен. Юк, ничек эләктермәскә? Профилактик чирларны онытмаска. Беренче чират, менә диләрне җәйгә хәзерләнгәндә, дачаларда чистартканда, иләрне тазалаганда инде теге үзеңне үзең саклау өчен маскаларны киергә әлбәттә. Чөнки аның таркала дигән юллары һава тузан юлы. Шуңа күрә җыештырганда, сибергәндә шул тузанның эчендә ул бит вируслар бик күп була. Чөнки алар тычканларның экскрементларыннан, сидекләреннән, букларыннан, дерскенә хәләтләреннән һавага китәләр. Һавага очалар һәм маскасыз эшләгәндә әлбәттә безнең кеше организмына керә һәм чир таркала. Масканы онытмаска. Әлбәттә ул җыештыручыларында кулларга кирәк резин перчатка киергә. Әлбәттә, шуларны онытмаска. Әлбәттә, дезинфекционный эретмәләр белән кулланырга. Чөнки вирус бик хлораминлардан, хлор извеслардан, башка дезинфекцион эретмәләрдән бик курка. Үлә алардан вирус. Шуңа күрә чүпрәкләрне
юганда шүпрәкләрне яхшы гына нитәсең дә, эретмә суларында юып, шуның белән бөтен җирне сыртып чыгарга кирәк. Бөтен җирне, йортларны әлбәттә проветривание ясарга кирәк, обязательно. Һаваларны алмаштырырга, кышка калган әйберләрне, матрасларны, урыннарны барысын да урамга чыгып кагарга, маскалар киеп яхшы гына җилләтергә һәм кояш нурларында 6-7 сәгать кыздырырга кирәк, әлбәттә. Шуннан соң гына вирусны үтереп була. Вирустан качып була. Бик файдалы киңәшләр, әле толпаннар турында да соңрак сөйләшебез. Янгын куркынычсызлыгы кертелдеме бүген? Үзегез белеп торасыз, бөтен кешеләр күреп тора. Без быел яз бик иртә килде. Әле менә кичә генә кыш иде, бүген инде яз. Бүген уже яз уже бик иртә килде. Инде шушы җилләр аркасында, шушы мотор кыяшлар аркасында безнең булган бөтен суларыбыз, юлдагы булган суларыбыз, юл кырыенда булган сулар, басуларда уже кырлык китә башлады. Бүгенге көндә уже Татарстан Республикасының территориясендә уже бу сезнең өчен бик уңай булмаган һава торышы. Бу безне бик шатландырмый. Безнең кем әйтмешли, яңгыр жауса без җылмаябыз, яңгыр җаумаса без уйлап торабыз, качан чыгып китәрбез инде без дип. Уже бүгенге көндә Татарстан Республикасында без уже яңгырларга чыктык. Уже ширеннәр жана башлады. Юл кырыенда ширеннәр нәкъ шулай жана башладылар. Бик тә үтенеп сорыйбыз халыкның игътибар булырга. Игътибар булырга иң беренче үзләренә. Чөнки юлда барган вакытта иң беренче безнең юл кырыйлары җанып китә типчек аркасында, потому что безнең тәмәке тартучылар типчекне тәрәзәдән генә ташлыйлар. Берәрендә типчекне җыеп җибәртәсе килми машина эчендә. Шуңа күрә әзрәк түземлек сорыйбыз шоферларга, водительләргә булса, не пепельница дигән әйбер бар безнең һәр машинада. Чөнки экологик яктан да ул бик таләп нәрсә? Шулай. Ташлау буенча, бүгенге көндә артты күңел артып. И аннан бездә бик каты безне куркыта җил. Бүгенге көндә уже республикада булды инде шуны хәлләр. Әйтик, ышкыннан чыгып китә утны алып китә җил. Бүгенге көндә шушы кырлар аркасында ул яман әшәк. Аны күрмәгән кешегә күрмәгән аны. Бер тапкыр күрсәгез, ничек итеп җиле күтәргәнне пожарны. Бүтән ул гомердә дә алай бер эшләмәячәк. Күргә язмасын инде. Сызгыртагына. Менә бүгенге спикерларыбызның бөтенесе дә шуны искәртә. Bütün вакытта да күп очракта инде кеше ваемсызлыгы аркасында килеп чыга берникадәр трагедиялар. Шуңа күрә иң беренче чиратта үзебез игътибарлы булыйк дигән теләктә без рекламага тукталабыз, аннан соң күрешербез. Яз көне тагын нәрсәләр эшләргә ярамый. Таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китәр алдыннан без инде берникадәр сөйләшеп алдык. Нәрсәдән сак булырга кирәк, санитар 2 айлык турында һәм нинди чаралар каралган бу 2 ай эчендә. Хәзер экологик культурага тукталасы килә, чөнки менә спикерларыбыз да әйтеп китте, күп очракта кеше тарафыннан табигатыбызга зыян килә. Ни өчен безнең экологик культура дәрәҗәсе әле дә түбән? Наил, менә нинди сәбәпләрен күрәсең син? Бу беренче чиратта инде бик катлаулы сорау. Чөнки экологик культура, экологик мәдәният, табигатьтә үзеңне тоту, ул психологик сорау дип әйтергә була. Бу инде күп кенә негатив социаль факторларның да чагылышы булып тора дип әйтергә мөмкин. Һәм һәр кешенең үз ихтыярыннан тора иң беренче чиратта. Әлбәттә, монда 2 төп факторны әйтеп узарга була. Беренче ул кешенең табигатьтән килгән ялкаулык сыйфаты. Икенче инде ул күп кенә мәгълүматны белмәү яки дөрес итеп информацияны үзләштермәү аркасында килә. Менә шул яңгыр тематикасы. Нинди фактор итеп тәртип дип саныйм. Тәртип әлбәттә, тәртип инде бу чыгарылмый инде менә факторлардан. Гаиләдәге тәртип, мәктәптәге тәртип. Әлбәттә. Чөнки менә кайбер вакытта менә шу яңгыр тематикасына да килгәндә күп кенә кеше инде табигатькә яхшы кылам дип инде менә иске үләннәрне яндырган була үзенә күрә. Бу инде иң беренче чиратта минемчә мәгълүмат кирәкле мәгълүматны дөрес кабул итмәү аркасында килеп чыга. Иршат, сез каршы килдегез.
Нинди сез ошамады сезгә? Менә хуплап торам. Мине фикер ошамады. Безнең ничектер негатив якка киттек. Минем белгәнемчә, менә үземнең балалар белән, мәктәп балалары белән эшләгән бер активистлар белән, минем уемча, киресенчә, соңгы елларда менә шул экологик тәрбия, экологик отношение табигатькә, үзеңә, күршеләргә ул артыбрак китте. Менә хәзерге мәктәп балалары да бик шатландырып торалар ул яктан. Алны хәтле менә көтмәгән идем. Шул хәтле актив, шул хәтле белемле булулары белән, шуңа күрә менә шул мероприятиеларда да аларның мәктәп укучыларының катнашуы кирәк дип уйлыйм, чөнки тәрбия ягыннан бик зур фактор бу. Шуңа күрә барысы да бик алай начар дип әйтмәс идем дә. Әлбәттә, төрле кешеләр бар. Үзаңны үстерү өчен иң беренче чиратта мәктәп балалары белән эшләү кирәк. Бу иң мәҗбүри фактор. Моннан башка мөмкин түгел. Бер яктан безнең яшьләребез шүпне аерып җыярга өйрәндеме, ә икенче яктан әле дә шул шүплекләр барлыкка килә. Менә бу табигатькә зыян килә. Файз әфәнд, нәрсә җитмисең? Соңгы вакытта бик зур үзгәрешләр булды. Мисал өчен әйтеп китәбез бит, елгаларда дип, элек авылларны менә моннан бер 10-15 ел искә алсак, кешеләр, без инде авылда үскән кеше менә, авыл шүпне айылгага гына, теге сусыз елга бармы, тирән елгалар, шунда гына илтеп аталар. Бүгенге көндә хәзер андый авыллар юк диярлек менә. Андый караңгылык юк. Андый һәр авылның я шүплеге бар, я полигоны бар, менә бер регапиаторлар шүпләрне килеп китә. Аннары гражданнарыбыз да ел сайын менә экология министрлыгы үткәрә торган, республика үткәрә торган, Росприроднадзор үткәрә торган төрле чараларда миллионлаган кешеләребезнең менә субботникларда, средникларда катнашалар. Монда инде әлбәттә теге без башын әйтеп киттек, менә ни сәбәпләрдә шүплекләр барлыкка килә, ләкин менә андый кешеләр, шүплекләр барлыкка китерә торган предприятиеләр, гражданнар безнең, алар безнең гомумән безнең Татарстан күләмендә алсак, бик аз процентны тәшкил итә. Ләкин менә шундый очраклар. Ни өчен җиңеп булмый? Штрафлар аның катлык югары түгелме? Ни өчен менә 100%-ка тутыра алмыйбыз без? 100%-ка тутырып бетереп булмас та инде бер вакытта да, чөнки һәр кешенең, бәлки безнең белән мисал өчен күзәтчелек органы бар, риза булмаган кеше дә бардыр. Кемдер саны мин түлим икән шүпкә, ул аның бөтен шүбен алып китәргә тиеш, ләкин региональный оператор бүгенге көндә бөтен шүпне алып китми, ул каты көнкүреш калдыгын алып китә, төзелеш калдыгын сдавать итә инде кеше, үзе аерым акча договор төзергә тиеш. Инде штрафларга килгәндә монда физик затлар өчен штрафлар зур түгел дип әйтер идем. 1000-2000 хәтле, юридик затлар өчен инде 250 мең, ләкин менә зур предприятиялар арасында безнең инде миллиардлаган, йөзләгән миллион сум күләмендә әйләнә-тирә мөхиткә китергән зыян өчен штраф салган очраклар да бар. Менә без әйтеп киттек, халыкның үзаңы арта дибеме? Халыкны ничек китереп җәлеп итәргә бүген өмәләргә? Шул ял итү бакчаларында хәзер өмәләр башланачак. Әлбәттә, активистлар бар, әмма тагын башка халыкны ничек җәлеп итәргә? Biz инде үзебезнең опыт буенча 8нче ел рәттән весна конкурсын оештырабыз, әйме? Анда балалар бакчалары, мәктәпләр, гаиләләр, йортлар, муниципальный районнар катнаша. 1 апрельдән башлап 31 майга кадәр эшләрне көтеп калабыз. Бүләкләр шәп, кыйбатлы. Рәхим итегез, бик кызыклы мероприятиеләр оештырабыз. Менә мин хәтерлим, әле кичкенәдән үк без авылга кайтайдык, өмәләргә җуырган да башкасы һәм аннар инде эш биткәч ниндер бәйрәм оештыралар иде. Ул бит әле безнең менә бу өмә йылаларыбызның берсе дә, шуңа күрә ниндер бәйрәмнәр каралганмы? Менә мәсәлән, киләм мин бүген берәр ял итү бакчасына, анда гаиләм белән җыештырам, катнашам һәм аннар безнең өчен мәсәлән ниндер бәйрәм оештыралар. 29 апрель көнне инде безнең Үзәк өмә Казан шәһәрендә үтә урынын әйтербез әле, тагын бер җыелырбыз. Шуннан соң бәйрәме дә булыр, кызыклы, форматлы мероприятиеләр дә булыр. Шунда бөтен кеше өчен үз кызыгын табырлар. Бакчаларда да бит инде хәзер өмәләр башланып китәчәк. Бочкаларда булса да чистартылган менә бу шүпләрне яндырырга мөмкин булачакмы, юкмы? Хәзер бөтен кеше шашлык кыздырачак, шүп яндырачак. Ансы дөрес, хәзер кыяш карый башлагач, бөтен кеше авызын шул кыяшка күтәрә башлый.
Шуның шикелле, бүгінгі күндә әйтик противопожарный нормалар, противопожарный правилаларга, кагыйдәләргә кертелде үзгәреш. Бүгінгі күндә шүкбетләрне жагарга ярый, но сразу әйтеп куям, но бар. 7 метр ярым йортлардан, һәм строениялардан и то анда русча язылган, русча әйтәм, аңлаган кешеләргә в бочках с металлическими крышками можно. Но при соблюдении мер пожарной безопасности, там бер тапкыр әйтәм. Бик каты җил булган вакытта, бик каты кырылык булган вакытта андый эшләрне зинһар тыелып торыгыз. Су янда булганда Барыбер тыелып торыгыз. Зинһар өчен сорыйм, ни өчен? Җанып китсә туктатып булмый. Хәзерге көндә шушы апрель айында майның ничәсе бер 15ләренә хәле әле бик каты җил булачак. Бакчаларда янгын еш чыгамы? Бакчаларда яз көне янгын еш чыгамы? Еш чыга инде. Бездә бит менә үзегез әйтмешли, шашлык ашарга яратабыз без. Тавыкныкы булдымы, да бүтән хайванныкы булдымы? Мангалны сүндермичә китәбез, я күмерен әйләндереп кенә китәбез дә, шу күмердән дә алып китә. Шунда җитә кала. Җитә, бик тә җитә. Анасын без мунча жагарга яратабыз. Мунча жаккаш мунчаның я күмере сүнеп бетми, я күмерен чилеккә алып чыгарып бастырып куялар. Ансыннан да җанып китәбезнең, андый чыраклар да булды безнең, күргәнебез, ишеткәнебез дә бар. Үзебезне сүндергәнебез бар андый нәрсәләрне. Яз көне күбәя. Сезгә әйләнеп кайтабыз. Толпаннар куркыта бит инде безне, баш күтәрә башладылармы инде? Талпаннар баш күтәрә башладылар. Апрельдән октябрьгә хәтле алар бик каты активлашалар. Ул талпанлар бик начар авыру, талпан энцефалиты дигән авыруны барлыкка китерәләр, таркаталар шуны. Шуңа күрә аның турында урманга баручылар, табигатькә чыгучылар гел исләрендә тотырга тиеш. Шәһәр паркына барсам, давалап булмый. Менә кисәтү эшләрен, профилактик эшләрен һәрберебезнең кулында шулар. Урманга барганда онытмаска кирәк. Тән ачык булырга тиеш түгел. Чөнки ачык тәнгә талпан кадала. Талпанлар алар, ачлар алар безне көтеп торалар, хайванларны көтеп торалар. Кемгә булса да кадалып, канны эчәргә һәм үзләренең вирусларын, энцефалит вирусларының безнең кеше организмга көтәргә көтеп торалар. Профилактик чирлар турында онытмаска кирәк. Һәм соңгы гына сорау Наил сезгә булыр. Агач утырту буенча менә экологияны яхшыртасыбыз килә икән, беренче чиратта агач утыртырга кирәк дип әйтәләр. Нинди агач утырту менә безнең җирлек өчен иң уңайлысы, иң файдалысы? Агач утырту акциялар ел сайын бара дип әйтергә кирәк инде бу сорауга җавап биргәндә. Һәм инде менә нинди төр утыртырга кирәк дигән сорауга бу беренче чиратта табигый зонага карап сайлап алырга кирәк. Ягъни менә дала зонасында инде ул күбрәк кайыннар яки наратлар утырту мөмкин. Инде менә шәһәр территорияләрендә монда күбрәк декоратив төрләргә игътибар итәргә кирәк минемчә. Һәм бу эш елдан ел үзенең масштабларын киңәйтергә тиеш минемчә. Җитәрлек агачларыбыз менә бүгенге көндә шәһәрләребездә. Юк, менә хәзерге вакытта республиканың урман белән капланган җире якынча 18-19%. Бу безнең республика мәйданына җитәрлек сан түгел. Ким дигәндә 25-30% территория урман белән капланган булырга тиеш. Һәм инде кыскача гына менә тагын нәрсә турында онытмаска кирәк. Нинди штрафлар, җавапчылык турында яз көнендә онытмаска кирәк. Бүгенге көндә әйтеп китәргә кирәк, шушы постановление керткән чиракта безнең хәзер штрафлар артты. Мондый кагый гражданнарга 10 меңнән алып 20 меңгә хәллек штрафлар. Безнең күбрәк инде алар бу нарушение ясыйлар. Чөнки алар кирәкмәгән җирдә уҗага башлыйлар, утырта башлыйлар. Иң бик тә сорыйм, балаларның хәзер башланды каникуллар. Балалар шырпы белән уйный башладылар. Шуңа күрә бик каты игътибар булыгыз балаларга. Аларга ул кызык. Әмма сез әйтмешли уеннан уймакчыга. Менә өмәләребез башланып китте, без инде җиңсезганып эшләргә әзер, шуны да онытмаска кирәк. Өмә ул безнең йолаларыбызның берсе, шуңа күрә бу йоланы онытмыйча, бу эштә дә бердәм булыйк, таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт, тиз узды.